Татар авыллары эшмәкәрләре әнә шундый алар. Биеп җырларга да хирыс, кәсепләре шушы күргәзмәдә. Рөстәм Миңнеханов та күрде. Монда яшелчә үстерүчеләрдә, ит эшкәртүчеләрдә, татар бизәкләр ясаучылар да бар. Татар эшмәкәрләре нәрсә генә җитештерми. Менә затлы мамык шәлләр, бизәнү әйберләре һәм ир-атлар өчен кәләпүшләр. Моны да кулдан үзләре тегәләр. Җаның теләгәнне сайлап алырга мөмкин. Илдәге икътисади чикләүләр һәр эшмәкәргә йогынты ясаган. Чувашиянең Шыгырдан авылыннан козлык җитештерүче Пазюковлар товарлары өчен тышчаны чит илдән ала торган була. Хәзер кертелми башлаган. Бәрәңге үстерүчеләр исә минераль ашламаларны читтән кертә. Хәзер үзебезнекеләрне кулланасы була диләр. Җитештерү күләмен дә арттырырга җыеналар. Импортны япканга күрә без уйлыйбыз бәрәңгене һәм башка яшелчәләрне үстерергә. Шундай планнарыбыз бар. Киләчәккә планнар, уңышлы проектлар һәм алда торган бурычлар турында пленар җыелышта сөйләшәләр. Рөстәм Миңнеханов үз чиратында эшмәкәрләргә мөрәҗәгать итеп, икътисади кыенлыклар вакытлыча аларга бирешмәскә кирәк ди. Заманы бераз буталчыграк вакыты, җиңел вакытлар түгел. Әлбәттә без үзебезнең илебез белән булырга тиеш, үзебезнең президентыбыз белән булырга тиеш, анда бер дә шик юк. Менә сезнең белән күрешкәч, бөтен ул авырлыклар ничектер югалып калды. Siz һәммәгездә үрнәк, siz бит кемнәндер ярдәм көтмисез, siz үзегез үрнәк булып ярдәм күрсәтәсез. Менә ул мәчетләребез авылларда, ул мәктәпләребез, ул биналарыбыз, алар барысы да сезнең хезмәт белән, сезнең кебек менә эшмәкәрләр белә алар күтәрелә. Һәр эшмәкәрнең үз тарихы, бизнес планы, үз юлы. Алар барысы да җир кешеләре, авылларының киләчәге өчен янып яшәүчеләр. Әйтик, Сарман районының Әлмәт авылы мәктәбендә укучылар саны кимүен күреп, Рамил Хаков үз балаларын район үзәгеннән авыл мәктәбенә укырга йөртә башлый. Күп кеше инде авылдан кире Сарманга алып килә. Һәм завучта гына әйтә инде миңа, ничек инде син үзәктән баланы алып авылга илтәсең, безгә бөтенне салып килә ди. Бездә бит бөтен специалистлар ди. Мин инде карагыз әле дим. Безнең беренче президентыбыз Минтимер Шәрипов Шәймиев та, хәзерге президентыбыз Рөстәм Нургалиевич та авылда белем алып, тәрбияләнеп, нинди зур шәхесләр булдылар дим. Һәм ул шунда авызын йомды. Польшада туып үскән Мансур Адамович үз балаларын татар мөхитендә тәрбияләү өчен Татарстанга күченеп кайта. Үзе 2 ел инде авыл туризмын үстерү белән мәшгуль. Бу вакыт эчендә кызлары татарча өйрәнгән. Күкрәк киереп, җырлавы лаяк булсын. Татарстан гөлбастан дип туган җирем. Татар авыллары эшмәкәрләре узган ел 237 миллиард сумлык азык-төлек җитештергән. Бүгенге кыен чорда аларга дәүләт ярдәме күрсәтеләчәк. Татарстанның агросәнәгать өлкәсенә бюджеттан 13 миллиард сум акча каралган. Федераль үзәк тә булышлык күрсәтәчәк. Фәрүзә Мәҗитова, Кадир Миндубаев, Яңа гасыр каналы.